нинди хисләр кичердем. Хәзер бөтенсен дә истә дә түгелдер инде. Ничек булды? Бу бит миңа теге кисәк, менә бу рольне син уйныйсың дип түгел, ничектер Ханш башта Кыйса Йосыфны укырга кушты. Мин теге аз гына әле куерга дигән исәптә юк. Әйтәм, ни өчен әйтте икән бу? Ярар, укыдым. Шулай аннары имеш-мимеш таралды, Кыйса Йосыф куела икән дип. Менә шуннан әкренләп, ул минем теге кисәк, менә син уйныйсың дигән кебек килеп төшмәде, ул теге әкренләп, әзерләп килде дип әйтим инде. Менә мин уйныйсын белгәч, әлбәттә, син әйтеп үткәнчә җаваплылык. Бик зур җаваплылык, ничектер ступор дигән кебек тә булып калды. Эшләп чыга алырмы, башкарып чыга алырмы дигән кебек сораулар туа. Андый теге зур шатлык, куанып, Йосыфны уйныйм дигән кебек әйберләр булмады. Аерма бар инде, әлбәттә. Эшке дөньям турында әйтә алмыйм, теге үзгәрдеме, юкмы, барыбер күпмедер вакыт үтте бит инде, барыбер 3 ай. Ул вакытта барыбер кеше үсә, нидер үзгәрә. Ул репетицияга бәйле микән, анысын да әйтә алмыйм. Ләкин ниндидер бер дип әйтергә, ниндидер бер таш аркадан төште барыбер. Репетициялар булгач, нәрсәдер табыла, барыбер нәрсә эшләргә кирәген, ничегрәк куелачагын. Инде спектакль хәзер 80% дип әйтик, әзер. Шуның өчен барыбер мандраж дип әйтик, каушау элеккечә түгел, уже бераз сүрелде. Юк инде, ул әсәрне укыгач, моны ничек эшләргә соң дип дигән сораулар да туа, чөнки үз агаларың кешене шулай иттереп теге саталар дип әйтик инде, аны күз алдына да китерә алмыйм, аны белмим. Кеше ул вакытта нәрсәләр кичерә икәнен мин әйтә алмыйм. Мин шул тоемлап кына, сизеп кенә, интуиция дигән әйбер белән генә күпмедер әз генә тоемларга тырышасың инде ул состояниене. Булай әйтә алмыйм. Минем тормыш тәҗрибәм әлбәттә бик сай. Шул ук Йосыфка кагылышлы Томас Манның Иосиф и его братья дигән зур гына романдыр инде, ул романын күп бераз тәфсилләп. Ну, анда параллель бара, ул шул ук сюжет, шул ук ниләр тулырак, Томас Манда тулырак дип әйтик. Шулай ук Коръәндә, ну, аны укыдым дип әйтә алмыйм. Менә миңа бер апа тәкъдим итте, шул YouTube'та бар, аның шул Кыйса Йосыфка багылышлы 3 эфир төшергәннәр. Менә шул Кыйса Йосыфның бөтен эчке, тышкы якларын ача инде, бөтен әсәренең ни өчен шулай язылган, ни өчен Коръәндә булай, Кыйса Йосыфта булай дип, менә шул язма миңа бик булышты дип әйтим. Йосыф түгел. Йосыф түгел. Кыйса Йосыф әсәрендә анда бер сәүдәгәр килә. Йосыфны кыйга аткач, аңа төш күреп, 40 елданмы, хәзер төгәл әйтә алмыйм, шушы кыйда бер бик сиңа акча мул, байлык китерә торган кул чыгар дип әйтә, һәм шул 40 ел буяны шул сәүдәгәр анда көтә. Менә шуны уйнарым, минем өчен ул бик кызык, миңа бик ничек дип әйтим, тәңгәл килә дип әйтә алмыйм инде. Ну, мин аны үземчә кызык итеп башкарыр идем кебек, күп тыела шикелле. Хисләр әлбәттә каушата, дулкынландыра. Минем өчен бу бик, минем өчен генә дә түгел, театр өчен дә инде бик зур әсәр, бик зур баскыч булып торадыр, чөнки бик танылган әсәр. Тамашачыларга ни көтәргә. Минем бер генә теләк инде, ошасын безнең эшләгән хезмәтебез, шул тамашачыларга ошасын дип кенә эшлибез. Менә шул.